nihayet tamamlandı. Иртә шатланаһың. Кыш кышлыгын итер әле. Kış түгел, konkursta айтам. Хаумыгыз? Хаумыһығыз. Эй, конкурста әйтәһең менә. Күн һайын шылтыратуларга явап бирә-бирә тамам арытты. Кир түгіп эшләгән баксаслар өчен хакерлар тавыш бирде түгелме? Компьютер технологиялары һугышына айланып китте бит бу конкурс. Киләсәктә бындай гаделһез бәйгеләрдән баш тартырга туры килмәгәе. Ябай баксасларның тәҗрибәләрен күрһәтү миңа мәсәлән зуррак канәгатьләнү китерә. Ә бит арала гадел көрәшүчеләр дә булды. Бөтәһендә бер калыпка һалмайык. Әйдә без былай итәйек. Бүләктәрне гадел итеп бүләйек. Уныһын булдырабыз без. Багышларның йөренә кырылык килтермәйек. Шулай итеп, конкурс һөҗүмтәләре. Тик әле түгел, тапшыру адагында. Бүгін программала Қарама бәшмәге, үстерү серләре һәм ябай рецепт. Қар өстендә усагым, универсаль мейес. Бысқылар тура уйнап, емеш ағастарын нисек дөрес кыркырга. Еңүчеләр кем? Байбакса конкурсы йомбактары. Сәлам Ишат. Хамхагыз не дагай? Хамхагыз. Мына фурсат иткәс, кыштың һуңгы һулышы бурандар аша үтеп, без Илеш районының Үрге Мансар авылына килеп иттек. Минең эргәлә ошо авылдың уңганы Илшат Сибагатуллин. Без Илшат Сибагатуллинның йырсы икән беләбез, композитор икән ишеттек. Ул урындагы нефт эшкәртү цехында ла эшләй. Кышкын бакса ял иткәндә Илшат ең һыдганып бәшмәк үстерә. Бәшмәкте күп вакыт үстерәгез. Кыш көндәрендә уга бик күп вакыт кирәкми, шул бөтәһе 2 ай вакыт җитә. Ул мизгелле эшендә димәк. Мизгелле бу бәшмәктән исеме Вишенка дип атала. Безнең сабыла ул карама бәшмәк була икән. Шулай дип карама бәшмәген үстерәбез. Эште ничек башланыгыз? Бу халам нәфс ултыра да атта тутагызмы? Бәшмәк үстерер өчен я халам, я көнбагыш кабыгы кирәк. Мин инде халам да хайланым сөнки халам бөтә yerдә лә бар бит инде, аны табу ла еңел. Мин буны 2 сәгатькә якын кайнаттым, ягъни стерилизовать иттем. 2 сәгать буе кайнатып, уның исендәге бөҗәкләрне үтердегез инде. Нәкъ шулай. Артабан ошо уның махсус мешагы бар, 35 сантиметрга 2 сантиметр ошо халамды ошо мешакка халабыз. Кыслап халамды тутыру өчен ошолай дип кайтарабыз. Оның бөтә йөрдәре усмактары ла толып кабыл булырга. Бу шуны калырга тиеш түгел. Операция хамак эшләнә инде булыш. Онда инфекциялар эләгергә тиеш түгел. Ягъни һез операционный тавалыкта эшләйсез инде. Нәкъ шулай булырга тиеш. Буны күрәһегездер, bundan бар сыгып тора, бу бик исселе хокта булырга тиеш түгел. Әгәр дә иссе булса, бәшмәктең орлыгы януы мөмкин. Ә хок булса, ул шытып сыкмаска мөмкин. Шуңа күрә йылы тән температурасы. Нинди халам һәйбәтрәк була? Кара буйдаймы, арпа арышмы, буйдаймы дигәндәй. Арпа менән буйдай халам булса яхшырак. Теге искергән, күгәргән булырга тиеш түгел инде. Бunda 20-15 сантиметр халамды калдык. Хәзер уның уртасына мицелиде халабыз. Нимә? Бәшмәк орлыгын. Бәшмәк орлыгы. Мицели. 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 Мицелиде ниндәй микътарда халабыз? Күпме халабыз? Ошо капсык өчен 350 грамм җитә безгә. Шулай итеп алганда бу 350 грамм була ул безнең. Бәшмәк исеклеме? Бәшмәк исекле. Шулай кул менән шулай итеп халам уртасына тигезләтеп куябыз. Тагыла шулай üstüne халамды яңнан халабыз. Бер кат булгас, Бер кат булгастын шулай итеп тагылап, аны халабыз. Тагыла 15-20 сантиметрме? Нәкъ шулай. 15-20 сантиметр.
Ошо капсыктын ауырлыгы 10 кило була ул. Демәк, бер капсык кыйбаты 10 кило. Ә унан ничә кило бәшмәк сыгылу ихтимал? 5 кило. 15. 50%. 50%. КПД. Bundan 3-4 тапкыр урожай алына. Толтырып биткәстен, Әйе. капсыкты без эшләйтеп барабыз. Эшләйтеп барабыз да һәм бер аркылы бер буй эшләйтеп куябыз. Үземдә күп вакыт мул тутмам. Хәзер ошо капсыкты шахмат тәртибендә 5 сантиметр зурлыгындарак кисеп сыгабыз. Аха, шунда тишектер яһайбыз. Тишектер яһайбыз. Ни өчен? Ошо ердән бәшмәктәр шытып сыгалар. Бunda күрәһегездер. Орлыкты халган ердән улар агарып сыгалар. Хоңуннан инде бите капсык аппак була. Онда инкубация башлана инде. Өченче азна дигәндә ошо ярыктардан ошондай бәшмәктәр үсеп сыга башлый. Улар теге эзләп йөриләр инде баягы тишекте. Эзләп табалар инде. Ошо капсыкты тултыргастын бүлмәлә температура 21-22 градус булырга тиеш. Шуннан улар шытып сыккастын без температураны түбәнәйтәбез 10-12 градуска. Чөнки 20-22 градуста улар кибергә мөмкиндер. Хозы көненә 3 тапкыр ибеп торабыз инде. Һәм ошо бәшмәктәр шытып сыккастын 5-6 көндән уларны үзеп алырга була. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ошолай итеп, буны ярта барып гына, ошолай итеп без барып алабыз буны. Бunda ярты кило бәшмәк әдер. Бу бәшмәктең составында нимә бар? Ул нимә һәм файдалы? Бу бәшмәк диетический азык дип атала. Буның составында В, С, Е витаминдары, сынык, калий, фосфор, магний, акхам һәм углеводтар бик күп. Ул шәкәрне нормальләштерә һәм йөрәк эсәк сирдәренә яхшы дава булып тора. Димәк, бу бәшмәк тәмле лә, файдалы ла. Менә буны бәшмәген алга астала 4 тапкыр бирде, 3 тапкыр. Эшен бүткәс, һезне сарап ташлайгызмы? Юк, тирес хымак ашлама булып канала. Органик ашлама. Органик ашлама. Бәшмәк ашламаһы. Илшат, үткән тапшырган берендә бит фольганың кояшлы кумта яһагайнык. Менә монда ла матур гына изоляцион материал ул ни өчен кирәк? Изоляционный материал йылылыкты хаклай һәм яктылык биреп тора. Бәшмәккә яктылык кирәкме? Бәшмәккә шытып сыккансы яктылык кирәкми, буна үсә башлагастын тәүлегенә 10-12 сагать яктылык кирәк була. Аны нинди тишек ул? Бу вентиляция көненә 1 сагать асып йилләтәйин бүлмәне. Саф һава булырга тиеш. Тормыш иптәшем менән кызым сезгә хәзер бик тәмле ошо бәшмәктән салат эшләп күрһәтерҙәр. Әйдәгез булгас. Бүген бит Илеш районының Үрге Мансар авылында. Сибагатуллиндар гаиләһе карама бәшмәген үстереп кенә калмайдар, ә унан тәмле ризыктар да әзерләйдәр. Хужабикә Зирина менән һәм уның беренче класста укыган кызы Гөлшат менән нимә әзерләп күрһәтәбез инде? Biz bugün gümbə salatı әзерләп күрсәтәбез. Карама бәшмәгеннән салат. Уның өчен безгә нимәләр кирәк була? Безгә суган, кишер, яшелчә, тәмләткечләре, gümbə, каймак и үсмерек майы кирәк булачак. Әйдә, һуганда мин турайм әле. Сез турагыз, шуннан соң Гөлшат, менә шулай итеп күрсәтәм. Менә шулай итеп турасың да. Бай бакса тапшырганында без төрле мейестәрне күрһәттек. Менә әле без Илеш районының Үрге Мансар авылында. Илшат Сибагатуллинның бундагы эшләгән агрегаты дип әйтәйек, бик катмарлы күренә, шул вакытта ябайда һамак.
Бер туган кустым бар, Илнур. Ул үзе эретеп ябыштырусы булмахала, ошондай әйберләрне хәтигәнсе эшләп ташлай. Мин уга әйткәйнем, бер урында бетәһлә булган дип. Ана буны һәни бар, мәсәлән. Бунысы ыслай торган мейс дип әйтәйек инде. Бунда бите әйберделе ыслап була, тавыктыла, балыктыла, төрле куян иттәрен битәһендә ыслап була. Буны шашлык яһа торган мин аңладым инде. Әй, бунысы шашлык яһай торган мангал дип атала. Бунысы казан инде. Булау яһа торган. Әй, төрле аштар бишереп була. Буннан ягабыз да, әтүтүне буннан сыга инде. Искә китә инде. Өскә китәйе. Бу 2 миллион биште яган устыгыдын кулкайдар алтын икән. Минең кырындырганы моны ыслай торган мейс, сымак бер әйбер инде. Ул нимәдән эшләнгән ул? Бул турба хамак күренһәле, гадәттә пропан баллоннан яһалган. Гадәтти турбаларга караганда ныграк. Пропан баллонның башында краннигы була бит инде. Уны тәүдә үтеп алдык. Унан соң эсенә хау тутырдык. Болгарка ярдәмендә кистек. Бүген нимә эшләйбез? Бүген без тавык ыслайбыз. Мына мин һуганда тура беттем хәзер. Хәзер нимә эшләйбез? Кызган майга салып кыздырабыз. Соған салып җибәрәбез хәзер. Удак кыздырыргамы? Бер 10 минут алтын су төскә кергәнче Ингәнсе, кыздырырга. әйе. Суган кызарган, хәзер кишер салып бер 10 минут кыздырабыз тагы. Гадәттә бәшмәкте, кырдан җыйган бәшмәкте бешереп алабыз бит инде. Ә бу менә өй шартларында үстерелгән, үзең үстергән бәшмәкте бешереп торырга кирәкмәйме? Юк, моны пешереп тормайбыз. Булай үзе булай да йомшак. Юабыз да киптерәбез. Удак кыздырыргамы? 10 минут, 20 минут. Бик озак түгел. Ә шуннан менә хәзер без йомшагын туранык. Ә монда аның һаваклары калды. Уны нимә эшләтәһегез? Сабакларын ташламайбыз. Катырак шуңа бәрәңге белән кыздырабыз инде. Иң тәүдә тавыкты урталайга бүлдек. Төрле тәмләткечләр менән ышкып сыктык һәм бер сутка тоттык. Бер тәүлек буе шу тәмәк сарахында ятты инде. Әйе. Маринатланды. Маринатланды. Ысланыр өчен эссе мискә ошо алмагастың юнускаһын халабыз. Эссе температуралы төтен сыгып ошо иткә һиңә инде. Ислай инде. Ислай. Щепы яблоневые для копчения. Әйе. Ислар өчен эшләнгән юнуска. Картырак алмагастар була бит инде, уны яз көне кисеп ыргыталар, көз көне кисеп ыргыталар бит инде. Шул алмагастардан да Кемдер шунан юнуска яһап, матур итеп ит ислай ала инде. без ягып җибәрдек бит инде. Хәзер бuna капкасын уның шулай итеп яйлап кына алабыз. Һәм ошо хауды бuna күрәһегез, хавыт бар. Ошо хавытка халам мин. Әйе. Бunda 1 литр һаумы. Әйе, бunda 1 литр хау. Ортабан хәзер тавыкты ошо рәшәткәгә халабыз һәм ошо мейс исенә халып куябыз. Ахуңнан инде ошо әзерләп куелган алмагас юнускаһын ошоның астына халып ибәрәбез. Буна күрәһегездер, уның ошо төтүне сыга башлана. Аха. Аңлашылды. Уны йөрәк белән әйтеп, ярай калам. Әйе. Ахадны, итәрәк. Амал. Ите. 2 ус. Әйе. Бер тавыкка 2 ус ите. О күбрәк халхан тавык нык ысланып карайып китә, уның тәме үзгәрә. Хәзер шулай капкасын яп куябыз. Күпме түзергә һәрмигә. Әйтәк, мигә безгә. 1 сәгать. 1 сәгать. 1 сәгатьтә ул бешеп бетә. Уңган катын-кызлар кар өстендә дә казан кайнаталар. Уңган ердә күрт булып кар ятканда да мына мин дигәндә тавык ыслай. Шәбәйттемме? Бик шәп. Гөлшат, һин кайһы яшел тәмләткесте турарга яратаһың? Укроптымы, петрушканы? Әйдә, һуганда һин тура. Мия петрушка калдымы? Мия Петрушканы без турамайбыз, петрушканы без өстенә генә матурлык өчен генә куябыз. Гөмбәнең согы беткәнче кыздырабыз. Аннары суган,
Укроп салып бутайбыз, и каймак белән бутап куябыз. Бәшмәк әзер инде, ибет хәзер нимә һалабыз? Хәзер суган салабыз гын бәзер. Ой, бигрәк аппетитны күренә бит әй. Һәм каймак саласы гына кала. Бик матур, бик тәмлегә охшаган. Әллә һалып ауд итеп тә караякмы? Эх, ашка тарака төште бит әй. Ашқа тараған түгел, әлі генә ысланган тауық. Әмма бұл бай бақса тапшыруы, тәмле тапшыруы түгел. Марттың адағы, апрельдің башында ағастарды кесу вақыты. Чөнки бұл вақытта ағастар йоқлай әле. Әгәр хуңғарақ кисәк, өрләнгәс, уларның хуттары югыра башлай һәм ағас ярәхәтләнә. Шундай зур миссиямен без Мәсәле районындабыз. Әле Улы Ықтамақ авылында безнең ергәлә баксасы Илдар Ганиев. Менә һеҙҙең баксағыҙҙа бернисә төр алмағас бар, бүтән үҫентеләр. Менә был алмағасҡа нисә йәш? Бу алмағасҡа быйыл 6 йәш була. Яз көнө утырттык. Алғанда үсентегә 2 йәшие, 2 йәшлек алдым. Менә 4 йыл утырткас икенсе йыл алма бирде безнең. Үзегез күрәсез, алма әзерәк кенә авырый башлады. Менә ботаклары сынған. Шуны хәзер әзерәк кенә даваларга кирәк. Менә был алмағас вакытында тәртипкә килтерелеп кыркылган, ләкин һуңгы менә 1-2 елда был эш туктап калган. Һәм без күреп торабыз алмағастың ни өчен ярәхәтләнгәнен. Был ботак айрылып төшкән. Үткән тапшырыгың берсендә без әйткән инде. Әгәр дә агастарның ботактары услы меш аша менһә, ул ярәхәткә китерәсәк. Рус әйткәндә под острым углом. Тотыш улымды ярәхәтләп һыҙырып төшөп киткән. Хәзер инде был яраны без махсус эретмә белән капларга тиеш булабыз. Менә монда тоже берәү ботак сынган менә агаска. Менә был агас күрәһең кар авырлык арканда һынгандыр. Уны без ошо жердән кисәк, матурга әйтеп, һәм шуны махсус эретмә белән каплап куйһак, һәйбәт. Менә тагыла бер үлге. Менә игътибар итәгез, Илдар. Күп баксачылар яһаган хата. Менә ботакты кыркканда уны 2 сантиметрдан да кәмерәк итеп, дүңгәрекләп кыркы кирәк. Ә менә булай калдырһак, сиреп итәпме күсәсәк ул. Әгәр дә дүңгәрекләп кыркһак, ул сирмәячәк. Һәм без менә күрәбез монда калдырылган саташлар бер-беренә камаш салып торган ботактарда. Менә күрәсезме, алар бер-берен менә ыкшып узыш, кылып узыш, ярәхәтләгәннәр. Уны Илдар һич шудан басып ыргытырга кирәк, әлбәттә. Әйдә, нияз башлыйбызмы? Әйдә, һеҙҙең ҡулығыҙ һау, көсөгө ташып тора. Менә уны хәзер бысырға кәрәк, дүңгәләк яһап, 1 сантиметр ҡалдырып. Менә садовый бар. Заживление ран. Нимә менән һәйбәт, пластилин кеүек, матур дип ҡаплай. Монса ран нет. Бу гумус нигезендә эшләнгән. Гумус нигеҙендә эшләнгән. Хәзер менә ошоны без тегендә һалап ҡуябыҙ инде. Менә шулай итеп, без ябыштырабыз садовый барны, кисеп, җәрәхәтен дарулы ул үзенә сутыр акмасын, бөҗәкләр кирмәсен и грибок үсмәсен машинада. Һеҙ малдарҙы дауалайһығыҙ бит инде. Һеҙҙең ҡулығыҙ ипле, менә алма асла дауалап ҡуйҙығыҙ. Ни өсөн быны киҫәбеҙ? Сөнки ул аҫҡа ҡарап үҫкән. Әгәр дә уның емештәре күп булһа, бары һынасаҡ. Йәки ергә тейеп торасаҡ. Ергә тейеп торһа, бөжәктәр үрмәләп менәләр, ҡорт-ҡоштар. Йәл түгелме? Йәл, конечно, алма күберәк булыр. Юҡ, был файда өсөн. Мына ошо ергә еткәс, аҫтан ырҡабыҙ. Сөнки һыҙылып китеү мөмкин. Шулай. Байбаҡса булған ерҙә бит, алмағастар ошо һирәкләнеп ҡалалар. Так, булды был. Әйҙә баяғы шифалы Садовый барны. Ярәхәтен йәбештереп ҡуябыҙ. Тағыладыраҡ кәрәк булыр әле ул. Хәҙер бер тотонғас, Илдар, мына уны һыйлап ҡуяйыҡ. Ҡырҡып, жап кенә минең күҙҙе ипләп, күҙҙе. Садовый бар ғына ҡотҡармаҫ күҙҙе.
Көз екеу битінде, аны бірсі бары қалау. Аха. Бұл қара битінде. Ул һәр Айы. кояш кыдыра башлаһа, кояштың ягынан бит. Ул Айы, яндырасак кайрын. Айы. Шуга бұл қара бер тағаланнарак яндыра. Шуга һеч ик ушундай диктем ак менен буярга тиеш буласак инде. Ярай. Йөрсәң, бунда төбең генә түгел, ушу үсткә диктем. Қазір магазинда битінде біз әзір. Бараңда, алаңда шуны сыйқныңда су белән суңа сүттәң. И еще битен аппак була, мотор булып күренеп тора. Аның бит эстетикасы бар еще. Эстетикадан бигрәк мына шул ак улым буйлап бөҗәктәр йырлап менгәндә кышта ақтан күреп тора. Ак фонда. Оның 3-4 пайдаһы бар ана шул ак известмен буяудың. Берисеннән кояштан хаклай, кайрыны янудан, икенчесеннән һин әйтмәсләй эстетика инде, өченчесеннән ана шул кыштар күреп тора алыстан бөҗәкләрнең үрмәп менгән ак фонда. И битне күрше тирә карап тора, бу баксасы Бик уңган икән. Оны 4-нче плюс. Күрсәтегәннән байк әйтеп куя, балгырттар турганда. Ай менә минем Кушанов, әйбәт күрше бар, Кушанов Рим. Аның менә башында балкырт тутта, менә башында умарталары тора. Аларның менә әйбәт яз көне сыгып, иң беренче монда шәшәк атканда, алар Ул команда берлә аны балгырттар килеп бунда хәркәндер инде. Ай, менә аңа да әйбәт, миңа да әйбәт. Миңа алма, аңа бал. Менә бул алмагаш зур түгел, ләкин бул алмагаста без бөтә үлгеләрне күрә алабыз. Менә әйтәйек, бер-беренә камаслайлар бит менә. Ай менә берәү. Шуннан менә бер-беренә камаслап торалар. Менә Нияз каралы. Менә синең дә сул кулың ранный булды. Менә минеке дә ранный булды менә кул. Хак булу кирәк. Менә баягы үзеңнең тылсымлы Монысынмы? әтнәкәңде һылып куйсаң, ай. Баягы һиләшкәнсә, менә аны кесергәрәк, барып тияктан сыгып. Әлегә әйтеп тор. Менә аны гына алмаганда, менә ашыны, менә искәйм киткән. Сам деле битне менә әзгәнә калды бутаклары. Итәрнәй наймы. Әйе. Менә алмагастың бутактары файда һала булу мөмкин бит әле. А мен алып калам. Ни өчен? Итләр бар, исларга балык тусак битне тоже ислап була инде балыктан. Тимәк хәзерге тапшырык кара-пара хәзердә. Обязательно карыйбыз, битне калдырмыйбыз. Әйе, ысынлап та. Алма ашай битһәгез, вакытында алмагасты карарга кирәк, ә унысын йәлләп тә тормай, курган бутактарды һәм кирәкмәгәннәрен кыркып арга кирәк. Күрдеңме илдәрдә? Әйе. Агасың ялт итеп тора. Кара мотор булды, мотор. Әйе. Менә бит. Хәзер сәсем икәнсез. Менә бит, менә. Әйе. Беренчесе новый, икенчесе кызыл. Ну кызыл була да, и ул менә монда да пеше да әйме, и крахмалсы да куя. Байбаксаның конкурстары тамамланды. Һәм без бүләкләрне тапшыра башладык. Бүген без Мәсетле районының Әләгәз авылында. Лира һәм Салават Камалиевтарда һәм Сәрия Сахаутдиноваларда. Байбакса телевизион конкурсының иң бай мөгәрәп, иң шәп рецепт номинацияларында икенче урын яулаган Лира һәм Салават Камалиевтар. Бұл біздің баш инком предприятие бүләге экологик органик ашламалар. Бұны менә Лираға. Һәм монда Агыйдел журналы Яздырыгыз, укыгыз, алдырыгыз. һәм Фүнер Галимовтың Нисек бай булырга өйрәткән яңа башкорт дигән яңа романы. баш инком предприятие һәм бүләге Акилов Парник. Хәзергә баксала егелеп эшләргә генә калды. Һәм эшләргә. Сәрия Сахаутдинова әдрәт таушы һала, уның рецепты бигрәк тә оригинал ине. Иң шәп рецепт номинациясында оригинал рецепт өчен һезгә спагетти кабактан мына дигән салат яһап күрһәттегез. Рәхмәт һезгә. Рәхмәт сезгә. Бик күптәргә. Һәм шулай ук шул салатты халырга һезгә салат һауды. Рәхмәт. Bütün бәйрәмләрдә әйтәскилә участвовать итәләр. Ихаталарына барып кирсәң, анда инде әйтерлек сүз юк. Анда bütün нәрсә матур, bütün елында субы юк, ни юк, сискә, везде сискә. Без шатбыз, без үзебез сүз тавыш бирдек, тоже Камалиевларга. Көтіп тұрып бит.
Дания һәм Альфред Халимовтар Байбақса телевизион конкурсының иң шәп мүгәрәп бәйгеһендә беренче урын алдыгыз һәм иң шәп такмак һәм иң шәп рецепт конкурсында призлы урындар яулауыгыз менән һеҙҙе ҡотлайбыҙ. Эйе, санаторная курортная путевка, санаторий яхта Коль. Мында баш инком предприятиеһынан баҡсағыҙ тағы ла мулыраҡ уңыштар бирһен өсөн Ашламалар. тырышып эшләр өсөн ашламалар. Ашламалар. Быныһы хужабикәгә була инде. Хужабикәгә. Егеткә эшкә һәм фармир. Хатын, сиңә эш тагында артып әйтәй. Алла сикер. Район хакимиятенә һәм аның информацион бүлеге бар бит инде. Алар безне нык ярдәм иттеләр албетте. Кызыл Шишмә таксиясе аларны халыкка газеттан безгә тавыш бирергә өндәделәр. Шуларга мин Айдинне шуңа бик рәхмәт әйтәсем килә. Бақсабыз бай, үҙебеҙ Иң бай мөгәрәп конкурсы һөҙөмтәләре супер бүләккә лайыҡ булдылар. Дания һәм Альфред Халимовтар, Лира һәм Салауат Камалиевтар. Дәртләндереү бүләктәре Халида һәм Мидхәт Багаевтар, Фәрзәнә һәм Ришат Хайбуллиндар, Фәнүзә һәм Илсур Сәйғәфәровтар, Гүзәл һәм Илдар Бәлиевтар. Иң шәп рецепт конкурсы һөҙөмтәләре еңеүселәр Ринара һәм Мансур Юламановтар, шулай уҡ Нуримандан Дания Халимова, Мәсетленән Лира Камалиева, Өфөнән Гүзәл Ғилманова. Дәртләндереү бүләктәре Гөлшат Мәжитова, Зөһрә Сәйетгәрәева, Гүзәл Садикова, Ғалия Мөхәммәтйәнова. Иң шәп таҡмаҡ конкурсы һөҙөмтәләре иң сағу дуэт Гүзәл Ғилманова һәм Гөлйөһан Байғужина. Иң татыу дуэт Сәрия һәм Сәвия Закировалар. Иң сағу ир-ат тауышы Альфред Халимов. Иң өлкән ҡатнашыусы Нәсимә Сәйғәфәрова. Иң шәп ансамбль Балҡыш йыр ансамбле. Бүләктәрҙе Сәләүҙәктән килеп алырға. Бәйләнеш өсөн телефон 8-989 955 66 94. Төймәлә бүләк, дөйәлә бүләк. Дөйә хәттем парниктар, фитолампалар, Путевка, сертификаттар. ашлама, баҡса кәрәк ярақтары. Иң мөһиме дипломдар үҙҙәренең хужаларын тапты. Улар түрҙән урын алып, баҡсасыларҙы тағы ла ҙурыраҡ эштәргә дәртләндереп торасаҡ. Конкурста ҡатнашыусыларға ҙур рәхмәт. Ғәҙел тауыш биреүселәргә рәхмәттең тағы ла ҙурырағы. Артабан конкурста ҡатнашырға теләүселәр булғанда, баҡсабыҙ ҡоромаясаҡ. Үҙебеҙ һау, Баҡсабыҙ бай бай булһын. булһын. Эйе, шулай булһын. Шулай.